Барс Медиа тәкъдим итә. Бүгінгі күнде біздің жәмғият техник көтерілішінің яңа үрлеріне аяқ атлый. CD, видео CD, DVD кебек мәгълүмат саклау җиһазлары белән хәзер киң катлам кулланучылар файдалана. Гасырлар шигендә Барс Рекордс фирмасы шундый җиһазларны җитештерү буенча республикабызда беренчелеккә чыкты. Татар һәм башкорт җырчыларының альбомнарын аудио, видео кассета, компакт дискта җитештерүдә безгә тиңнәр юк. Заманча технологиялар буенча бүгенге көннең һәр төрле ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек аппаратура да эшләтә. Аларны кулланып, безнең фирма сезгә үзегезнең музыкаль сәләтләрегезне тормышка ашырырга ярдәм итәр. Фирманың тавыш яздыру студиясе җырларга музыкаль аранжировка ясар. Продюсер үзәге сезнең иҗатыгызны халыкка җиткерер. Барс Рекордс иҗат кешеләре өчен һәр вакыт йөз белән барыла. Бүгенге көндә фирманың Казанда 5 кибете бар. Анда без җитештергән иң яхшы һәм яңа продукцияны сатып алырга мөмкин. Декабристлар урамында урнашкан Барс Рекордс кибетендә күпләп сату бүлеге эшли. Барлык дистрибьюторларны безнең белән хезмәттәшлеккә чакырабыз. Барс Рекордс ишекләре сезнең өчен һәр вакыт ачык. Мәхәббәт шушыдыр. Лилия Хамитованың беренче аудио альбомы Барс Рекордс сәүдә нукталарында. Бәхет бит ул. Айдар Галимовның өр-яңа альбомы аудио-видео тасмада һәм компакт дискларда. Сәүдә нукталарыннан сорагыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Барс Медиа тәкъдим итә. Зур шау-шу яткан татар җыры 2000 концертлары аудио-видео кассета һәм компакт дискларда. 4 бүлектә 2000 елның иң яхшы җырлары һәм иң популяр башкаручылар. Алтын Барс халык премиясын тапшыру тантанасы, гала концерт. Җыентыкларны сәүдә нукталарыннан сорагыз. 100 авродан иң шәп дава, мунча ташы хастахана. Файдасы күп белегез. Йыгылганчы көлегез. Камил. Син кая? Жүгірейді. Сен яш вақытта хәзір нинди спорт белән шөгыльләнәсең? Булай гәүдә әйбәт. Йөгердеңме ни? Йөгерү спорты белән шөгыльләндең. Ярый йөгерешче булган икән Камил, спорт бу ягыннан. Менә хөрмәтле дуслар, без авыл балалары, Камил дә шулай ук авыл егете, без инде яш вакытта атлар белән җинләнеп йөрдек. Авыл баласы бит инде. Безгә ат җине кагылган иде. Без атта эшлидек, чабыша идек, ярыша идек, ат спорты белән шөгыльләнә идек. Менә шулай гына ат белән генә яшәп, тырышып, эшләп кенә яшисе калган да бит. Менә соңгы вакытларда мин бик кызыксынып киттем башка спорт белән. 1-2 ел элек күсәк белән шүлмәк вату спорты белән кызыксынып алдым мин. Бик әйбәт спорт. Менә шулай шүлмәк вата торгач, шундый спорт белән шөгыльләнә торгач, байтак кына илне дә ватып бетердек. Аннан соң инде бераз гына теннис шарыгы тәгәрәтеп уйнадык. Ил буйлап хәзер шарым кати шундый спорт белән шөгыльләнә башлагач. Менә соңгы вакытта бик тә кызыксынып киттем катыктан акча эшләү белән. Бик яхшы спорт булып чыкты ул. Чөнки эзли торасың акчаны, ашый торасың, тамак та тук, финанс та бар.
Шәп бит, яхшы спорт моның белән шөгыльләнергә кирәк дип уйладым мин. Әмма ләкин шунысына игътибар бирдем. Катыкның да була бит әле, әшчесе дә, төшчесе дә була. Менә анысы ничек икән? Ничек итеп безгә алда тормышта ничек яшәргә кирәк икән? Менә монысы миңа ничектер бер мәсьәлә булып калды. Алла ярдәм бирсен. Гел балда майда гына яшәргә язсын дип уйлыйм мин үземчә. Бәлки ат белән генә эшләү, ат спорты белән генә дә шөгыльләнергә генә тиештер дә бит. Ләкин нишлисең бит? Белеп бетереп булмый. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, безгә бәлки җырлап, уйнап, көлеп яшәргә кирәктер. Камил Кәримов безнең менә бергә яши, менә артистларны бик ярата. Шуңа күрә ул мөхиттә без аны һәрвакыт язучы буларак та үзебезнең артистыбыз дип хис итәбез. Шуңа күрә мин сезгә таныш булган элгәрәктәгән, инде сезгә бәлки укылган, күпләр белә торгандыр, артистлар тормышыннан, артистлар ничек яшәп яталар икән дигән сезнең күңелегездәге сорауларга җавап бирү йөзеннән үзем язган тагын бер әллә ни юк иске булмаган bir юмористик әсәрне укып китәм. Һич кенә искә төшерә алмыйм. Нишләп мин музейда ятам? Нишләп йөрим монда Хәмдүнә? Нишләп мин борынгы Болгар сугышчысы ләгытендә? Нишләп мине мәктәп балалары сырып алган? Чалбарым, трусигым кая? Нигә аның урынына яфрак каплап куйганнар? Хәмдүнә кисәк кенә иелде дә колакка, селкенмә, мышнама, тик кенә ят. Сиңа да миңа да эш таптык дип пышылтады. Искә төштә шул, без бит аның белән кичә берәр эш юк микән дип музейга кергән идек. Директоры танышыбыз Илһам Шакиров булып чыкты. Ул да тамак хакына гына булса да дип музейга директор булып урнашкан икән. Шул очракны җуаныйк бит. Шулчак Хәмдүнә экскурсовод тавышы белән миңа карап шаккаткан мәктәп укучыларына аңлатма бирә башлады. Менә монда, хөрмәтле укучылар, Татарстанның атаклы сүз остасы Алмаз Хәмзин экспонатын күрәсез. Бу оригинал, бик яхшы сакланган экспонат. Кадерле укучылар, хәзер экспонатларын саклау технологиясе зур үсеш алды. Элек замандаларны спиртка салып саклаган булсалар, хәзер спиртны үзләренә салып, ягъни мәсәлән, эшкә салып сакларга мөмкин булуын ачыкладылар. Менә шул процедурада соң ул ятты да катты. Хөрмәтле укучылар, сез Алмаз Хәмзиннең баш өлешенә игътибар бирегез. Сез аның пахмилдән, тормыш михнәтләреннән, тоныкланган ике күзен, теләсә кая такшынып йөргән борынын, авыз тартмасына бикләп тотып булмас телен күрәсез. Алмаз Хәмзин ничкә күңелле, хәтта эшәргә кыстаганда да каршы килә алмас җан иде. Әмма эрудит, кабатлап әйтәм, эрудит, җир бит түгел. Аның шулай түгел икәнлеген исбатлап бер мисал китерәм. Сез беләсездер, хөрмәтле укучылар, халкыбызның атаклы җырчысы Хәмдүнә Тимергалиеваны. Ул менә шушы җырчы хакында, аның белән бергә эшләргә язмасын, үтүк белән сугып баш ярылып үлгәнче үз үлемен белән үләм дигән. Менә ул теләгенә иреште, хайван. Хәмдүнә трусик урынына каплаган яфрагыма басу булды, мин авыртудан акырып җырлап җибәрдем. Авызыма ирис каптым, пахмилисе бетсен дип, авырттырып ник басасың, уйлыйсыңдыр үлсен дип. Хәмдүнә яңадан кнопкама басты. Янәмәсе мине выключил. Мин авыртудан селкенә алмыйча тагын байтак яттым. Җитмәсә теге укучы балалар кабат әйләнеп килеп кнопкама басып интектерделәр. Йыладым да җырладым. Акча кирәк шул. Укучылар иртәгә бөтен мәктәп белән киләбез дип китеп бардылар. Эш көне тәмамланып, музейны бикләүләре булды, сикереп торып акча санап утыручы Хәмдүнәгә барып ябыштым. Син нәрсә мен әйтәм, миннән көләсең? Мин бер нәрсә түгел дип, акча кирәк түгел мәле. Кирәкме әйтәм? Алалай булгач, тик иртәгә чалбарың эченнән трусик киеп кил. Шишенеп яткансың, трусигың юк икәнен белмәгәнсең. Син нәрсә, вообще трусик киеп йөрмисең мәллә? Музей ачылыр алдыннан ярый әле күреп яфрак каплап куйдык. Ә миңа экскурсовод булмый җай калмады. Килмәс иде бәхетсезлек коткарды. Мә үз өлешеңне 200 җитәме, трусик алырсың. Илһам Шакир шундук стенада эленеп торган Екатерина II-ның Казан губернаторына бергән мактау грамотасын тартып алып минем исемгә төзәтеп бирде. Сорап та тормыйча хезмәт кенәгәсенә музей печатен шәпеп. Иртәнге сәгать 8-гә музейга эшкә соңармыйча дип өстәп куйды. Караны соңга калсаң ул бөлү. Йөресең аннан соң зоопаркта Рәшит Сабиров кебек ак аю булып эшләп. Шәрәфи кебек жираф, Фән Вәли Әхмәтов кебек фил, Шамкай кебек бегемот булып. Менә иртәгә безнең бүгенге уңышны ишетеп мәдәният министры үзе киләм дип шылтыратты. Шулай ук шишенеп жатырсың, төлке арт ягың белән әйләнеп ят. Ягъни вкүлүчә телең белән аска. Бүген дә акыра туйдырып бетердең, тавышың бигрәк әшәке.
Икенче көнне нәкъ сәгать 8-дә шишенеп йөстүбән ләхетемә кирип яттым. Менә ишектән сыпылып бала-чага минем янга җигергәннәрен ишетәм. Хәмдүнә лекциясын укырга тотынды. Хөрмәтле укучылар, сезнең каршыда атаклы сүз остасы Алмаз Хәмзин экспонаты үзенең арт ягы белән бирелә. Ни өчен ул бүген шулай тәкъдим ителә? Чөнки җәмгыятебез кешегә арт ягы белән борылганда нишләпсең ул алаңа алды белән торырга тиеш. Бу җәмәгать символик поза. Син безгә ничек, бездә сиңа шулай. Шул вакыт балалар минем өвкелүчә телене эзләп шаулаша башладылар. Апа, экспонат Алмаз Хәмзинне җырлатып күрсәтегез әле. Апа, өвкелүчә теленә басыгыз әле. Юк, диде Хәмдүнә. Кичәдә сез аның өвкелүчә теле белән бик күп уйнагансыз, бүген инде менә эшләмәй. Ваткансыз. Молодец, Хәмдүнә. Былай да минем өвкелүчә теленең эшләмәгәнен каян белде икән. Молодец. Ниһаят министр килгәнен абайлап алдым. Чөнки балалар бераз тына төштеләр. Хәмдүнә аның килүен сиздереп, "Исәнмесез, Илсур Хысынтинович" дип куйды. Нишләп мен әйтәм, бу инде безнең министрның исеме алай түгел бит. Менә Илсур Хысынтинович сезнең каршыда атаклы сүз остасы Алмаз Хәмзин экспонаты. Нихәл Хәмдүнә, син хәзер монда эшлисеңме? Хәерчелек иптәш министр, акча җитми подрабатываю. Бу монда нишләп ята, үлгән идеме? Сизми калганмын инде әле булгач. Өченче көн ул иптәш министр сразу монда алып килдек. Чөнки күмәр кешесе юк. Аннан соң музейга кеше бик йөрми башлаган иде бит. Менә хәзер Аллага шөкер, бүгенгә билетлар сатылып беткән. Иртәнге өчен алалар барысында живой экспонат күрәсе килә. Шүртеснем. Җүнне кеше түгел. Бик әшәке кеше иде. Ярый инде үз үлеме белән киткән. Ату мәгълибе үзебездә оештырга. Ишәкләре алынганмы соң дип сорый башлады бу Хәмдүнәдән. Баш мие алынган дип Хәмдүнә аквариумдагы агарып үлгән су ташбакасына ишәкләре менә мондайлык дип җыланнар бүлегенә күрсәтте. Нәмәле ишәккә кеше булган икән бу диде Илсур. Шул ук аквариумдагы бавырга шаган таш өстендәге суалчан шушып барган күргәч. Чыгарып атыгыз, яткырмагыз монда. Башка җүннәр төс юк бит Илсур абый. Менә үзем урнашыр идем дә аның урынына экспонат булып экскурсия аткан булар. Табарыбыз үлгенә. Хәмдүнә Илсурны күтәреп минем өскә бәрде. Мин авыртудан акырып җырлап җибәрдем. Авызыма ирис каптым, пахмелисе бетсен дип. Балалар гөрләшеп кул чаба башладылар. Вкөлүчә теле, вкөлүчә теле. Ярый әле балалар шатлана, Ходаяларны шатлыктан айырмасын. Ул көнне дә без Хәмдүнә белән акчаны күп эшләдек. Музей директоры Илһам Шакиров көнләшүенә чыдый алмыйча төне буе йоклый алмыйча чыкты. Без тагын иртәгә музейда очрашу нияте белән таралыштык. Сызылып таңнар атты. Музей каршында меңләгән халык кертүләрен көтәләр. Хәмдүнә белән служебный входтан эчкә үттек. Ишектәге кыңгырау шалтырауга музейга халык тула башлады. Мин шишенеп үз урыныма җигердем. Кичәге килешү буенча бу юлы кырын ятырга кирәк иде. Карасам минем урында шыр ялангаш килеш Шакир жата. Шумдым моның янына. Безнең янга килеп баскан Хәмдүнә сүзләрен башлый алмый тутлыгып торды. Хөрмәтле тамашачылар, сез бүгенге экспозициядә яңа экспозициялар, экспонатлар күрәсез. Бу экспозицияны без татар артистларының бүгенге хәле дип атадык. Ни өчен алар шәрәме? Шәрә булмаша ничек булсын акчалары булмагач. Сез инде атаклы сүз остасы Алмаз Хәмзиннең экспонатын күреп беләсез. Әйтегез әле, кайсыгыз танып белә бу экспозициядә урнаштырылган икенче экспонатны? Шул белмисез, барыбыз да белмисез. Сез Майкл Джексонны, Филипп Киркоровны, Леонид Якубовичны беләсез, аны белмисез. Без аны шуның өчен дә музейга куйдык та белсеннәр, күрсеннәр өчен. Бу хөрмәтле посетительләр, Җавид Шакиров түгел, ә мәшһүр җырчы Илһам Шакиров экспонаты. Шул вакыт укучылар Шакирның вкөлүчә телен эзли башладылар. Апа, җырлатып карыйк әле. Я Алла, нәрсә булып бетә инде бу? Бүгенгә түссәм иртәгә килмәс идем. Хәмдүнә коткарды. Хөрмәтле укучылар, әле Шакир экспонатына вкөлүчә тел куелмаган. Праводалары гына чыгып тора. Иртәгә килегез, решим вопрос. Музейга депутатлар килде дигән хәбәр таралды. Шул гына җитмәгән иде. Хәмдүнә тиз генә тәрәзә пәрдәсен тартып төшереп безнең өскә ябып куйды. Исәнмесез, Илсур Хысынтинович, килдегезме тагын? Менә депутатлар белән артист тормышын өйрәнергә килдек. Ник дисәң, бер кадәр бездә артистлар бит. Бүген артистлар экспозициясе биразга ремонтка ябылды бит әле, Илсур абый. Вкөлүче телләр эшләми. Бераз спонсорлык кирәк иде, булышмассыз микән? Кашаповлардан сорагыз. Татар артисты дигәндә алар үзләре үләргә әзер. Ниһаять музей ябылырга звонок шалтырады. Тәрәзә пәрдәсе астыннан чыгып Шакир белән төртешеп алдык. Мин әйтәм, син нәрсә кешүренә кирип ятасың? Әнә мин ябыштырда сугыш бүлегенә кирип Гитлер булып ят.
Акчаларны бүлештек тә иләргә таралыштык. Икенче көн инде без төрле экспозицияләрдә эшлидек. Минем анда халык аз булды. Барысы да сугыш бүлегендә Шакирның Гитлер булып торуына сокланалар иде. Мин әле бу вакытта Әлфия Абзалованың Екатерина II арбасында әби патша булып утыруын ишетмәгән идем. Ул көнне Хәмдүнәкәй хәлдән таеп Казан ханлыгы чоры экспозициясенә кереп, Сөембикә булып җыгылган. Җәмәгать, әллә миңа Иван Грозный булырга микән? Бирегез киңәш, артист бүген нишләргә тиеш? Менә шушы юбилей шаукымында мин дә үземнең җырларымны булдырырга теләдем. Юбилей уңаеннан гына түгел. Ни өчендер 50-гә җиткән шигырьләр язасы килә башлады. Һәм бер көннәрдән бер көнне без Зөфәр Хәйретдинов белән бер яңа җыр яздык. Дөрес, ул җырны Зөфәргә җырлатмыйм мин бүген. Махсус җырлатмыйм. Чөнки аның җырлары былай да күп. Ул җырларны башкалар җырласын. Ул җырның тарихы шунда ки, Әлдермеш ягыннан Зөлфия Сәгъдиеваның фаҗигале язмышына багышланган җыр иде ул. Һәм аның исеме дә Бәхилләшү дип атала иде. Менә шушы Бәхилләшү дигән җырның сүзләре минеке булды, музыкасын Зөфәр Хәйретдинов язды. Башкара Назлыгөл.
Мен айталар, сен бит жайкыны тусаң да юбилейыңны күз күні өткәр алайдың. Акыллы кеше күз көне үткәрә юбилейны. Нәрсәгә кирәк ул җәй көне? Бөтен правительство отпускыда була. Студентлар отпускыда китәләр таралышып, бушлай керә торган халык булмый, җыеп куып кертергә диләр. Мин кире кеше. Мин гел киресен эшлим. Җәй көне туган икән, димәк, минем туган көне җәй көне булырга тиеш. Чәчәк җыясы килгән кеше бәйрәмне җәй көне үткәрергә тиеш. Бүләк җыясы килгәне генә аның көз көне үткәрергә тиеш. Камил әфәнде, теге пинжәгеңне Роберттан музей өчен алыйк әле, яме? Музей өчен ярар. Ярар, алып кайтырмын, Алла бирсә, музейга тапшырыбыз. Ана ул Рәсәйнең беренче алкоголиге Поле чудеста эшли торган теге кем әле, Якубович. Музей ачты бит. Мин дә ачырмын, Алла бирсә. Ачырмын. Аха, монысын укыдык, монысы укырга ярамый. Монысы латин графикына күчү турында фикерегезне беләсем килә. Латин графикына күчү турында фикерем минем шул гына. Безгә мөгаен әле башта Корея һәм Кытай графикасын өйрәнергә кирәк, чөнки товарлары басып алды, укый алмыйбыз. Ondan soң минем роман кириллица белән язылды, аны гына укып чыкканчы булса да күчми торыгыз инде, яме латинга. Моны Юнус Сафиуллин язган. Юнус Сафиуллин дустым, драматург монда утыра. Рәхмәт инде. Олы башың кичитеп килгәнсең. Камил бер генә профессионал артиста сөйләп күрсәтә белмәгән, гениаль язылган һәм башкарылган Мәхмүд Хөсәен яки безне андан бүләләр дигән номерны укып китсәгез иде, зинһар сөйләп күрсәтеп бирегезче. Көлә-көлә яшәреп китмәм микән бүгенге кичәдән дигән. Сез яшәрсәгез мин картаермын инде ул. Булай, менә монда бу махсус оештырылган әйбер түгел, ләкин шунысы бар. Мин Мәхмүд ага Хөсәеннең балакларым кысылып беткән инде җире-җире. Куып сезне урнаштыра. Сез мине төзәткәләп торыгыз, яме, чәчем дөрес тормаса, галстукларымны әйтегез, бер дә яшермәгез. Бүген безнең бу чын дусларча утыру. Мин монда мактанырга килмәдем. Мин монда үземне күрсәтергә, үстерергә килмәдем. Шушы үскәнем җиткән, менә бүгенгесе көндә урамда 30 градус иссе, һәм сез шушы эшләрегезне ташлап, рәхәт тормышыгызны ташлап, телевизор каршына кырын ята сорынга монда тирелеп пешеп утырасыз. Рәхмәт. Инде Мәхмүд ага Хөсәенне мин башта үзенә багышлап зур гына әйбер язган идем, ләкин аны Яткар Хәбибуллин чәлдереп, шуннан укып жүреп, кая барсам да миннән алдан барып, чөнки Зәйнәп Фәрхетдинова бригадасында йөри теге, алар алдан йөриләр, ушлырак. Шул айтып мин ул репертуарсыз калдым. Һәм уйлап торып, тагын бер әсәр, бер үзеге туды Мәхмүд Хөсәен турында, монысын әле Яткар Хәбибуллин белми. Менә ул хәзер Камал театрында чыгыш ясыйлар буга инде, шул кирәк аларга. Булай да, Мәхмүд Хөсәенне без шаян сәхнәгә алып килә алмадык. Алмаз Хамзи белән бик тырыштык инде без аны бит. Шакырабыз, нәрсәдер вакыты юк иде. Шуннан ниһаять ризалашты бу. Ярар, инде килермен ди. Алдан кич ачык столка ди. Шуннан инде кисәттек. Мәхмүд ага бүген язылабыз телевидениягә. Алмаз белән шалтыратабыз тегенгә. Бу нәрсә ди? Мин анда бара алмыйм әле сезнең шаян шоуыгызга. Бара алмыйм, мин авырыбрак торам. Мин самолеттан җыгылып төштем. Сез беләсез бит инде минем буй баласы дигән шигырь бар. Ул буй баласы түгел, кырсак баласы ул. Менә шушы кырсак аркасында самолеттан җыгылып төштем. Шушы кырсак аркасында үземнең билдән түбән өлешемә дә күргән юк. Күрсәгез, сәлам әйтегез. Татар халкы белә булыр, мин Казакъстанның Петропавл каласында туган. Әгәр мин анда елга бер 2-3 тапкыр кайтмасам, мине сагынып үләләр, үлмәсеннәр, яшәсеннәр, шуңа күрә кайтып торам. Менә соңгы тапкыр кайтуымда бер заман самолет аэропортка килеп төште, стюардесса ишекне ачмый. Ачыгыз, мин әйтәм ишекне. Мин участник войны, мин чиратсыз чыгып китәргә тиеш самолеттан дим. Исе дә китми тегенең, ярты сагать буе әрләштек үзе белән. Яшь кенә варса, кызым матур үзе чукынчык. Шуннан ярты сагать аңлата торгач, стюардесса ишекне тибеп ачып җибәрде. Мин куллар булгап чыгып киттем. Баскыч куймаганнар. Каян күрим инде мин аны? Күрсәгез, сәлам әйтегез. Менә шуннан соң мине врачлар 2 Волгага тияп алып киттеләр. Җыеп куйдылар әле. Йөреп торам, әмма шаян шоуыгызга барамыйм, бигайба. Bas әйдә, күңелне күтәр әйдә. Байыңызтым ыстарак, бер аягың кыскарак, 2 аягың туры булса, бир идең ыстарак.
Kamilning eng yaratgan garmoni. Ağız garmoni. Sorulara da ifade gerek. Hazır Yunus Raşifru ya mı? Her okumagan ne? Poşerің bik ağır tanıla. Maşinkada yazıp verengensin piyesalaryňny. Familiýaňyz bik uzun tugulmy? Of digenin kıskartırga uylanmaysızmı? Zamana özgergen sayın familiýa bilen şoýarma men. Nişik Tugan Karimov bolup şolay qalyм. Bugün Karim, ertege Karimbay bulsaň ul kömekmişi dünýäge ýarap bitip bolmaz. Ul bizning Stalingrad şäheri kebek bolarandary başta Tsaritsyn idi, andan Volgograd boldy, andan Stalingrad boldy, ýaňadan Tsaritsyn. Şol künge qalmasak idi indi. Tatar mujigin bulay da tugandan beri kıskartalar indi. Jiter. Zamanında sizin Yumarisklar Tataristan Yaşları gazetesinde bir iş basılaydı, ama hazır nigadir görünmey. Elle Tataristan Yaşları bilen dostluğunuz bitti mi? Bu, bunu indi bilgen kişi Orşa rayonundan jibergen, Seriye bile Ferid degen, bilelerdir göresin. Tataristan Yaşları bile dostluğum kirişin şanlıgıdı. Minim əzirekkine yazmay turuğum, ana şol roman arkasında buldu. Zorguna roman, ali ol mında satuğa da alıp kelgenler. Yaňagına Tataristan kitap näşriyatı minim yubileyima ülgürtdi. Şuşu kitapны basıp, rahmet alarga, hem ol kitap satuğa da kelgen. Şoňa görä, ali ol roman bilen tanışgaç, belki äýtirsiz ýaryk hikaye yazmay turgan birazgına bu dip. Tagyn roman yazsa yarar edip. Batır Kamil abi törelerge taş atуу äli sizni toýdurmadymy? Öz başyňyzga taş düşer dip gurukmaysızmy? Indi meňa düşäsi taş düşüp bitken, mundan dary taşyň düşäsi ýok, şoňa görä gurukmaým indi hazır. Aýy, men 20-nji retde oturam, meňa sizden bir nerse de kerekmi? Menim bilesim gine kile barıp jitermiken, menim bu ýazuwym ýokmiken? Sizning nesilde tagyn ýazgıçylar bolganmy? Benim nesilde bulgan yazıcılar şulguna, anni yün yazgan, abi may yazgan, abiyim bir tuğan abiyim ışı bula yazgan. Aha, Kamil enem, men indi iş yubiley ötkerdim. Senin ali bu birinçisi gine. Nindi neticeler yasadın soň? Mana bu beyramga mecliske hazırlanganda men şakty neticeler yasadım. Birinçiden şunu bildim, bizning bek köpkine mezge yerden bitirdik kişiler 200'lü bulayken. Hem en zor netice, mana şuşu nak yubiley gününden yaňadan tuğup yaşay başlaysın eken. Olga taba kimler bile kiterge, kimlerini kaldırırga bulup, kimler bilen birge otururga, mana şuşu eýbir kilip basa eken. Mana neticesi şul buldu Allah birsa. Kilesi yubileyga birge oturga yazsın. 70 yıllığımızda da şu zalda ötkerge yazsın birge yeme. Sizning bilen. Taralışmağız. Deputat bolsaň nindi zakon çygarar idin? Ey Allah'ım indi. Deputatlar bilen sögünürgen olay bek eşelikli bolasy kelmeýindi. Deputat bolsam men millet turundagy zakon çygarar idim. Tataristanga bek kerek bizning millet turundagy zakon. Çünki bizning mana bu zaldagyna da hazır İmanım Kamil Karimov bizning bir 6 türlü millet kişisi otura.
Бөтенесе татарча аңлыйлар. Хәзер бик каттаулы безнең Казанда, гомумән Татарстанда милли хәлебез кемнең кем икәнен белүе дә кыен хәзер. Бигрәк тә колхоз базарына чыксаң, анда кичкенә борынлы грузиннар күбәйгән хәзер име. Кысык күзле татарлар Вьетнам базарында йөри. Сары чәчле нигрлар университет тирәсендә йөри. Гомумән ухы горлы нос врачы да әйтә алмый кемнең кем икәнен, бик авыр. Шул кыен бер генә тест белән белмәсәң инде менә киләсеңдә скажи прямо дисең, если ты русский, докажи, если татарин, покажи дисең инде. Рахмат дусларым. Рахмат. Менә монда сорауларга әйтеп китәм инде. Сезгә акча яки акыл тәкъдим итсәләр, кайсын алыр идегез? Инде 50 яшькә җитеп, шунлык та акылың булмаса, монда нәрсә эшләргә? Минем хәзер акча тузлык кына акыл бар инде. Шуңа күрә акчасын алыр идем. Камил абый, әйтегез әле, нишләп сезнең помидорларыгыз иртәрәк өлгерә, бакча күршесе? Минем монда ким дигәндә бер 20 бакча күршесе утыра. Алар чынлап та белә инде. Помидор ник өчен тиз кызара ул? Помидор ирләрдән яла ул. Әгәр помидорлар арасында ирләр йөрсә, ул ялудан кызара. Әгәр түтәл арасында хатын-кыз йөрсә, кыярлар үсә башлый. Хатын-кызның нинди сыйфатлары ошый? Хатын-кызның сорау әз бирә торган сыйфатлары ошый миңа. Сезнең өчен иң авыр сорау нинди дигән, менә булар икесе бер җавап. Минем өчен иң авыр сорау, өйгә кайткач кайда йөрдең дигән сорау. Язучы халкы авылны сагына, шәһәргә китә, ник авылда гына яшәмисең ул? Дөресен әйткәндә, безнең халык ул шәһәргә ашкыш эзләп килә. Biz Казанга килгәндә кисәбездә бер дә ашкыш бул, бер ашкыш та булмый, хәтта чемоданыбызда ашкышсыз була. Әкренләп инде фатир ашкышы эзлисең, аннан машина ашкышы, дача ашкышы, кемдәдер коттедж ашкышы. Аллага шөкер, менә кисәмдә бер ашкыш та юк. Һәм иҗат кешесе шәһәргә тамашачысын, үзенең укучысын эзләп килә. Авылда бит инде ул бәребер аз, безгә күбрәк тамашачы кирәк. Менә бит әле Зәйнәп 700 кешелек залга да риза булган. Минем юк, риза түгел, 1000 кешелек зал кирәк. Шулай бит. Менә бит ул разница. Сезне эзләп килдем мин монда Казанга, хөрмәтле тамашачыларым. Камил абый, салават буламы бүген юкмы? Булмаса кайтып китәм, әйт яшермә. Салават, покажи. Бу без үзең беләсең кемнәр икәнен, целую не тебя, а салаваты. Борчылмагыз, салават монда, ул бүгенге бәйрәмне үзе оештырды. Камил, үзең баянда уйнап бер җыр җырла әле, йоклаган сандугачлар уянсын, Рафис. Дусларым, мин бүген җырлармын әле, ләкин саубулашкан вакытта. Алла бирсә, аның чисән булса. Тормыш иптәшегез ничәнче рәттә утыра? Миңа гомумән тормыш иптәше дигән сүз ошамый. Ул бит теге куркак кеше генә иптәш ияртеп йөри. Булгач хатын булсын инде ул. Мин ялгышмасам 7нче рәттә утыртып калдырган идем, кая күчкәндер белмим. Мондамы сез? Шыптан утыралар теге. Әллә миңа чәчәк. Эй, рәхмәт инде җан кисәм, рәхмәт ямын. Ярар. Иснәргә дә вакыт юк. Үбешергә кирәк идиләр, ярар, куып тотармын инде, яме. Куып тотармын. Үзең кайсы милләттән, татар булсаң да кажи, тоже. Ярар. Мен аны исбат иттем инде, исбат иттем. 50 яшь куркынычмы ул, Камил абый? Юк, бер дә куркыныч түгел. 50 яшь ул 90 яшь түгел әле. Әлбәттә 18 дә түгел. Сез табышмаклар әйтергә яратасыз, без дә сезгә бер табышмак әйтәбез. Кешенең нәрсәсе 4 тапкыр зурая. Кешенең булгач инде ул 4 тапкыр зурая торган әйбер ашказаны бар, бәлки шушыдыр. Ләкин минем үземнең табышмактан уйнатылгандыр инде бу. Мин тоткан сайын зурая дигән табышмак әйтә торган идем. Нәрсә ул тоткан сайын зурая дип? Анда да шулай көлә торганнар иде. Ләкин тоткан сайын зурая дигән табышмакның җавабы шәһәр җирендә доллар, авыл җирендә бурыч. Әле ул табышмакларның җавабы бер генә була алмый, чөнки сез дә эзләнеп утырыгыз. Мин менә инде тавышалтып бетергән идем бер табышмакны, хәзер аны 10 ел сөйләп йөридем. Ишеге юк, тәрәзәсе юк, эче тулы халык, нәрсә ул дип. Аны инде без Арча поездда иттек. Аны без инде клубларда иттек. Нәрсә генә эшләмәдек без аның белән. Һәм әле яңа гына без кайдан кайттык әле без Рәсил Низамов бригадасы Пенза ягыннан. Шуннан бер авылда бер бала утыра. Безнең алдагы рәттә гадәттә ул инде нулевой рәт санала. Почетлы президиум итеп біз мәктәп балаларын утырта торган идек. Җыкламасыннар өчен аппаратның иң көчле җиренә куя идек. Алар җыклый алмый иде тавышка тегендә. Шуннан
Ишеге юк, тәрәзәсе юк, нәрсә ул дип табышмак әйткәч, шуннан безнең күп семьялы бала, берәү 8нче бала икән гаиләдә. Сикереп торды да, ул безнең әни диде. Эше тулы халык икән тегенең. Камил әфәнде, дашыдагы мунчагыз бик шәп диләр. Нигә безне бердә шакырмыйсыз? Берәр җитешсез җирегез бармы әллә? Кадерле дусларым, минем бүген җитешсез җирем шул гына, күп сөйләшергә туры килә. Бөтенесе үзем инде, валлаһи. Бөтенесе үз җилкәмдә калды. Чәчәк җыючысы да үзем, этишәгесе сөйрәп йөрүче дә үзем. Булар әле яңа запискалар, буларны өйрәнергә кирәк аз гына яме. Шуңа күрә менә монысы тагын үзең яраткан берәр хикәяңне укысаң иде. Ну, дөресен әйткәндә, үзең үз балаң, үзеңә якын инде, кайсыда мин бер генә хикәямдә менә монысы миңа ошамый, монысы ошый дип әйтмәс идем. Бары тик шул укыганда, әзрәк укый торгач, беренче тапкыр укыгач кына бераз ялыктырган кебек була да, аннан тагын сагына башлыйсың. Нәкъ менә әгәр син инде күп балалы анадан сорасаң, күп балалы атадан кайсы балаңны күбрәк яратасың дип, берсен дә обижать иттермәс. Шуңа күрә миңа бөтенсе якын, ләкин яратканнар арасында ничектер үзеңә җиңелрәге бар. Менә дөресен әйткәндә, без гомер буе шушы киткән җитәкчеләрне сагынып яшибез. Ни өчендер киткәне урынына әле әйбәтрәге килгәне юк бер вакытта да. Киткән кеше урынына әйбәтрәк кеше килә алмый күрәсең. Безнең гел җитәкчеләребезне сагына торганнары әле хәтта Ельцинны сагынучылар да бар. Шаккаттым. Менә безнең яшьтәшләр гел гомергә Хрущевны сагынып үстеләр. Никита Сергеевич Хрущев, СНХ, ХНС. Никита Сергеевич Хрущевны кыскартып укысаң, ХНС була, ә ул Совнархоз председателе иде, СНХ дип кыскартып языла иде. Без малайлар су буена төшәйдек тә, шәледә таллык төбенә барып, рәхәтләнеп үрти торган идек. Ул вакытта алай сәхнәдән кычкырып булмый иде аларны. Тал төбендә генә була иде үртәп. Шуннан укыйбыз: СНХ, ХНС. Стране нужен хозяин, хозяин нашелся сам, самый настоящий хам Хрущев Никита Сергеевич. Бу безнең Хрущев тарихка кирип калды. Менә ул безнең шул кадәр тарихка сагындырып калды ки, бүтән илне кукуруз белән туендыручы кеше иде ул. Бүтән кырларны кукуруз басты ул вакытта. Бер кайда бәрәңге икмәк үсмәде, кукуруз да кукуруз гына иде. Бүтән сүз кукуруз турында иде. Хәтта Хрущев белән мончага кергән хыялланучылар да бар иде, кукуруз түгел микән дип карарга. Гомумән шул кадәр аптырадылар ул кешегә. Инде бүтән кырда кукуруз, силусы сыерларга, шәкәне безгә. Икмәк кукуруздан пешә, сап сары була торган иде. Пешкән вакытта ашасаң ашап каласың, бераз гына соңга калсаң уалып төшә торган иде. Ботка пешерәбез кукуруздан, крахмалыннан кисәл булгатабыз. Бер нәрсә кирәкми, ниһаять кукуруз гына ашарга өйрәндек дигәндә, бүтән Советлар Союзы буйлап бер шир таралды. Нинди шир таралды ул вакытта? Хәтерләгез әле Хрущев вакытында. Хәзерге ширләр юк. Ул бит һәрбер ширне безнең хөкүмәт җитәкчеләре үзләре чит илдән алып кайталар аны. Менә булары шуннан. Хрущев вакытында җиңел генә шир иде. Аны бик тиз төтеп була иде. Кыршаңгы. Каладан калага, авылдан авылга таралды кыршаңгы. Баласы, шагасы, карты, кырысы бөтенесе дөбер шатыр кашынып җирибез. Кул җиткән җирне кул белән, кул җитмәгәнен баганага шыкыйбыз. Сыерлардан бушаса. Бүтән кеше кашынды. Хәтта кашынмаган кешегә сәер синептә карыйлар. Нишләп кашынмыйсың син? Әллә Хрущевны жаратмыйсыңмы? Безнең халык патшаларны жаратмыймысың? Жаратабыз, шуңа күрә патшалар алышынган сайын берәр җиребезне кашып җөрибез. Иң әүвәл бу авыру мәктәпкә килеп кирде. Мәктәптә класслар кичкенә, бүлмәләр кыссан, кысыла утырабыз, юнләп ягылмаган классларыбыз. Без юнләп киенмәгән, юнләп ашамаган кыршаңгы беренче класстан килеп керә, 10нчы классны алып чыгып китә торган иде. Инде без менә 10нчы класста утырабыз, зур җегетләр, укытучылар әле яңа гына институт бетереп килгән малай шалайлар. Бер заман укытучы класска килеп керә, дәресне башлый алмый, тилмереп безгә карап тора. Беләбез инде, ул да кеше бит, аның да кашыны баласы бар. Шуннан соң ул кулындагы указкасы белән безгә сиздермәскә тырышып кына җилкәче кырына төрткәли башлый. Ул кышыткан җиргә кул тидерсәң шундый рәхәт малай. Менә укытучының күзләре калайлана, гәүдәсе майшыклана. Аңа ярагач без дә дәррәү кушылып, укытучылар бергә кишер кырган тавышлар чыгарып шарт кашына башлыйбыз. Ул вакытта укуның әллә ни кирәге булмады. Такта янына чыгып дөрес кенә әйтеп, кукуруза дип яза белсәң, класстан класска күчерәләр. Инде 6 сәгатьне кашыны битердек.
Қалғанын үйге қайткаш деп тұрғанда ғана бір заман мәктәп директоры келіп кірә. Но біздің мәктәп директоры шондай хитрый иде ол. Екі қолын кісәсінен шығармайшы ғына қошынып жүрі. Bir мәліне біздің клубларны яптылар. Не үшін яптылар? Құршаңғы еғышлауру. Біз үш еткендей бір ненде биюлер білмейбіз. Бары тек валис қына үйленебіз. Яратып жүрген құршаңғын қышақлап аласың да. Шиткерек әп кетіп қошисың. Ярамайды. Клубларны яптылар, ләкин бит қошынасы келе. Ешшақ. Көрші құршаңғыл ауылдан яңа түрлі бию үйреніп қайттық. Аның хикмәті шунда. Яратып жүрген құршаңға яқын келмейсің. Ол тігінде баса сен мұнда. Мына шошы музыканы жіберелерді. Кім нешік бұлдыралар рахаттанып сілкінесің енді. Қазіргі яшьлер аны дискотека деген бұл апты шағым. Бізден қалған құршаңғы бию ол. Клуб ишігі түбінде қошынып тұйғаш, енді құршаңғыңы үйіне зата қайтасың. Зата қайтып та әлі нәрсе сөйлешіп болмайынды, не турында сөз башласаң да азағы қамашыл қошыну біле бітейінді. Әміне ол кіріп кеткәш, өзіңіне қолғаш, үйге қайтқан шақта бағана сайын рәхәтләніп қошынасың. Ол еліні бек көп бағаналар ауышты. Қаясың сен? Алмас, бірер мүгіз шыққандыр енді. Бүгін анда мен оқымадым бая депутатлардан яқшы түгіл бетінде сәхнеге де шықтылар емі. Анда yazғандар не үшін бүгін залда записка бар еді. Не үшін залда хөкүмәт көрінмей деп. Мен оларны шақырмадым да. Мен оларның мақсус отпускаға кеткендерін соқлап жүрдім. Олар қазір жол итерехетленіп. Менә монда правительственный бір телеграмма келген. Оқып кетем әлі. Станция Куркаши. 4 июля 2000 года. Указ номер 1. За выдающийся вклад в борьбе со чванством, разгильдяйством, коррупцией, бюрократией и в связи с 50-летием присвоить звание народный сатирик и заслуженный юморист Приволжского федерального округа Камилю Каримову по поручению Сергея Кириенко, Сиразин и его компания. Şeşimi sıypap isken jilden de Canım min seni günləşəm Girek şaxtada, girek məsədə Dilcə uydum deyibin nəşəm Ömür yolun birge öterge Dinem edip sayladım seni Gel şaklanıp suyup Gel suyup hem suyup Menge birge yaşasak iyiydi Gel şaklanıp suyup Gel suyup hem suyup Menge birge yaşasak iyiydi Tahir zühreler Leyla Mecnunlar gülleşirler Aylı dünlerde Gökte yıldızlar Bizge qarab şat yılmayırlar Ömür yolun birge öterge Dinem etip sayladım seni Gel şaklanıp suyup Gel suyup hem suyup Menge birge yaşasak iyiydi Gel şaklanıp suyup Gel suyup hem suyup Menge birge yaşasak iyiydi
Аңға мұң болып шыға Соқ еректен менің жырларым İlham İskender sin bule gitken İki bir tüt gaziz ullaram Ömür yolun birge öterge Dinem itip soylağım seni Gül şoklanıp suyelip Gül suyup hem suyelip Menge birge yaşasa gidip Gül şoklanıp suyelip Gül suyup hem suyelip Menge birge yaşasa gidip Yusuf Züleyha Hüsrev şirinler Gelip jitken bugünkü günge Şular yanına üstelsin idi Cevit Zülfiye mehabbeti Ömür yolun birge öterge Dinim itip soyladım seni Gül şoklanıp suyelip Gül suyup hem suyelip Menge birge yaşasa gidip Gül şoklanıp suyelip Gül suyup hem suyelip Menge birge yaşasa gidip Gül şoklanıp suyelip Gül suyup hem suyelip Menge birge yaşasa gidip Menge birge yaşasa gidip Endi sahnəyə özümüzün yaqdaşlarını çağırığa vaqt jetdi. Menim yaqdaşım mana bu ssenadagi afişada endi ol yartısından köpü onun ismi bilan qızarğan, qızıl isim bilan yazılgan bizning isimler. Biz onun bilan endi bir hazır 15 yıl sahnada jüribіз. Yaqdaşım gururlanırlıq kişim, bizning Petrashdan elbette eng zo'r kishisi shushi deb sanayman men. Zufar Xayriddinov. Qo'yiningga cho'mib bitdim endi butunlay. Bu benim chin ma'rifatan do'stlar, abay kishi birinchidan yashi bo'yicha, ikkinchidan yoqdash bo'yicha, uchinchidan 10 minut tug'anlik kebek, tug'an abay kebek. Shuningda bek ko'p yer gezdik, bek ko'p dunyo gezdik. Ham bu vaqtlar shunday motor vaqtlar. Anan shuningda bir roman tugul 5 roman yozib bo'lashaq ekan shula bet. Birga o'tirib iska tushirib, ana Dabibning oraqasini ichib. Endi do'stlar, men Kamilga izgi tilaklar tilab, bugun ko'p kishi aytganicha yangadan shul ilini o'tirsin. Uzoq ishlasin, chunki Petrashda tonlar bizning biga qizg'anchga qarshi. Biz ikkiyog'ina shunga ko'ra Kamil uzoq ishlay kerak senga da menga da. Hozir do'stlar, endi bosh qo'ldan kelmadim. Kamil menga bek ko'p she'r yozib bergan bir şey aytdi. Конечно, kelasi 50 yoshgaday toshni yozamday. Birini yozdik endi, mana tag'in birinchi yozishi bor. Shunga ko'ra bugun endi men boshqa avtorlarning she'rlarni yozgan jurlarimni sizga yetkiraman. Eng birinchi deb sizga endi shoqtagina populyarlashgan jirimni jurlab ketam. Gulnura Abdulla she'rini, bu yerni siz Oydar G'alimov tarafidan eshitib bilasiz. Gulnura Abdulla she'rini yozgan jirim Yozmish jili.
Hayırlı kış, kadirletiler, aniler, abiler, babaylar, şırdaşlar, kırdaşlar, klastaşlar, şişaşdaşlar, estağfirullah. Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Min bugün tüpke çıkıp tartmasam da bugünkü konsertinin oңышына benim dəlişim kirecek. Niçik kine bulmasın bugün biz sizin karşıga matur itip, yırlarga matur itip, bir yerge matur itip, silerge kildik. Kan bu bulga yırtırmıştan bir iki güne sakat koyurulup turalsak da biz bizning aldımızga koyulgan bu işimizni ötedik deyip, kan sizning bilen şuraşudan kanakatlanım izgillerin geçiririz deyip ümitlenem. No yakşı birovning papugayı var. Bik katı suguna bu papugay kazı. Mına kunaklar kilirge tiyiş bulgan patvadi dita bik katı suguna bit kazı. Kazır kazayın ulap turganda kunaklar kilir aldından gına mını koyarga. Şalt kala dinlikke yaşırıp kuygan. Tabit kazır utıratıgında kala dinlikta papugay. Kunaklar kilgenler yakşıgına ot şap etsip tabitinde bular kazır uturalar. Kunaklarının birisi narsadır alırga deyip kilip kala dilnik naçıp karasa utira David kazırtıgında papugay. Bu karap turganda çözap gitsa dip aytadi. Papugay karap turganda yap işikte bulayda salkın bit ananı satayım dip aytadi. Bek zo'r rahmat, o'zimda da begishi. Sizning qarshida ulkan bugun jarshasi Rossiyaning ot qozongan Tataristonning xalq artisti G'aliyaga Ilyasov. Dil yaralarına nurlar sibir Matura bulan bata bizde tuan Tağı şekilli yakıtı tuğan ilim Hizmet sigen halkım Tataristan Kayağına kitip haylarga barmadım Sağınıp kaytım idelim O'zining ijralarini davom ettirar Rustam Zakirov. Minem seni kurasım kilegani Halingen işek diyasım kilegani Kuzularını ubasım kilegani Anlatamadım diyasım kilegani Kuzularını ubasım kilegani Anlatamadım diyasım kilegani Anlatamadım diyasım kilegani Tağına birer Grand Prix olası kilegani Sizni salomlaydi Tataristonning xalq artisti Salovat Fathiddinov. Xayrli kech etsamiz, qadrli do'stlar. Siz o'ylagansizlar qadar men sizni qo'shiq o'rgan ajrashadi deb. Lakin eski repertuarda bo'lgan jiralarni unutib bitiraman. Jir maxsus joyga qurib spektaklni yozildi. Mana bizlarning ismlarini notalarini anglashim uchun kelib chiqdi. Bu jirni
biz başta Miraç Jilek deyip kalak, ondan Jilek Miraçlar deyip kalak bu jirne. Ondan icatlar dostlarımla bir fikir kelip, Alfred, yani dur. Alfred bilan bir fikirga kelib tashlab ketmay bataq bu jirni. Amir Kamaliy so'zlari Ilgiz Zakirov muzika to'qa kuyi deb ataladi. Ilgiz Zakirov kuyi tashlab ketma. Güzler gitti, kızıl bileşti. Utayona her bir telgeşi. Telgeşilerde eşek kuzu yaşı. Sığıla yolay bileşi. Bile jilekler bigeşi. Toşolap gitme yalnız itbeşi. Bile jilekler bigeşi. Toşolap gitme yalnız itbeşi. Toşolap gitme yalnız itbeşi. İlşad Habibullin. Jigitler, elle başlayız mı? Çakırabız mı? Rasim Nizamov. Sizge varır yularına, var yava uğrab uğrab. Sizge varır yularına, var yava uğrab uğrab. Rambar yılları bir yırak, güdersiz miken yıllar. Rambar yılları bir yırak, güdersiz miken yıllar. Faydasın miken yanadan, şu yıldan bir ızgına. Faydasın miken yanadan, şu yıldan bir uzğına. Rambar yılları buzğına, göz yaşlarım tuzğına. Rambar yılları buzğına, göz yaşlarım tuzğına. İşitesiz miken mini, jarımını sizge suzam. İşitesiz miken mini, jarımını sizge suzam. Rambar yılları bir tuzan, tuzan bulsa da uzan. Rambar yılları tuzan, tuzan
bir yalğızın çıgasın yollarga meni yollar bir yalğızın çıgasın yollarga meni yollar rambar yollar iki yırap baydırımız eli uğrap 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 baydırımız eli uğrap baydırımız eli uğrap Bu jırыбыз, hurmatly dostlar, biraz gana elbette моң so'roq jыр булыр. Jırыбыздың исемен biz атадык авыл карчыклары дип. Гомере буе авылда яшәп, үзләренең инде менә картлык көннәрен, картлык гомерләрен калага килеп, һәр минутны, һәр сәгатьне авылны сагынып яшәүче ак яулыклы, ак күңелле, пак күңелле авыл карчыклары турында белдербез. Karşıların mıngsu çeşlerin ak farklı günün ömür sürgen jirden yırak sarıgasın kurdaşların halak velim Aval yoklarından isken jilden surar ufuklardan yaşamların izlisin men Ura kurgan jirlerinde yerisin men Yirte tanda ok namazlık üslerinde Koyup bana izgi dilek dilisin men Ufuklardan yer şokların izlisin men Ura durgan jirlerinde yerisin men Yirte tanda ok namazlık üslerinde Koyup bana izgi dilek dilisin men Sabırlıklar Xudayından sırap aldın Sabır savıtların uzayıla aldın Jırlarında izgelikке duasıman Jırlay jırlay işten güne sıza bardın
ise üzgelendi can çıkmadı. Şildire bakkan şişme soğun kan sıkıladı. Taş ulakta müldüre gel şişme tüslü. Şehir ilerinde avı karşıkları. Ufuklardan yer şapların izlisin mi? Uğrat urgan jirlerinde yerisin mi? Irte tanda ak namazlık üslerinde oyup kına izgi dilek dilisin mi? Ufuklardan yer şapların izlisin mi? Uğrak urgan jirlerinde yerisin mi? Irte tanda ak namazlık üslerinde oyup kına izgi dilek dilisin mi? Oyup kına izgi dilek dilisin mi? Salamat Fathiddinovni chaqirar vaqt yetdi. Rahmat do'stim. Gönlümdeki tileklerini güllerge urip direm. Gülge kümep bugün seni kadırlım benim diyen. Tuğan günün bellen kotulayım jırlar yana bulekke. Seni güzel kayım matur bugün bir gerekte. Baxitli bul koydu kurma, sağışlarla uğrarma. Tuğan günün yaktı karanlığa yuvalma. Baxitli bul koydu kurma, sağışlarla uğrarma. Tuğan günün yaktı bulsun karanlığa yuvalma. Arama ağım sularga yaşligini kızganıp, Uturma tuğan gününgde yaşlarine şılanıp. İsten jillerin azlap sine baş bilsinler koyunlar. Sayrar kuşlar koyun soyun, sinde yılar soyraplar. Baxitli bul koydu kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan günün yaktı bulsun karanlığa yuvalma. Baxitli bul koydu kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan günün yaktı bulsun karanlığa yuvalma.
Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek oğarma, Jeyler kebek yağımla bol, ümmet bağla yazılarga. Gelir bəxet bik kütürüp, şatlığında köp bular. Gadet elken bulak etken, en zor bulak şu bular. Bəxetli bol, qayğı kurma, sağışlarga uğralama. Tuğan könün yaktı bulsun, karanlıda yoğalma. Bəxetli bol, qayğı kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bulsun, karanlıda yoğalma. Tuğan könün yaktı bulsun, karanlıda yoğalma. Karanlıda yoğalma. Зур рахмет, хөрмәтле тамашачылар. Бик Камил достым шакырган өчен бик зур рахмет. Бик матур итеп сөйләп, йөреп җырлармын дигәнем, теге патсан. Җимерде бөтен планнарны. Нишләп бу басып, нишләп шул ки бик менә сөйләшмәм диге, әпәт сөйләшергә туры килә. Беренчедән, мин Хәзер ничек әзрәк әйтсәң, шул чакта минем өчен файдалырак. Урысча әйтсәң, мөмкин җайлырактыр бәлки. Ничек кенә булса да, Камилне мин бик якын хөрмәт итәм. Камил абый дип әйтеп булмый инде, чөнки үземдә шул чама. Җырда сөйләп, башта җыр сөйләп башлагач интектик Камил. Чөнки карт кешегә җыр сөйләп тә булмый бит ул. Уйладык та инде бу җыр иске булса да шуны сөйләде, чөнки нишләтелде туган көн. Бүген мине интервью алдылар. Сез Камил абыйны хөрмәт итәсез. Мин бер дә бенефисларга йөргәнем юк. Вакытым да юк. Менә ләкин Камил бер әйткәчтә килдем, чөнки ул безнең Рәсимне дә бик якын итә, алар бергә эшлиләр, чөнки ул инде без бер театрда эшлибез дип хисаплыйм. Аннан инде миннән нинди Камилга ни өчен килдегез сез бүген һәм Камил абыйга ни теләкләрегез бар дип сорый, бер матур гына бер ничә гына бер кызыкай монда бүген сахна артында. Вакытта көбе сөйләшеп тордым шул кыз белән. Ике генә сүз әйтте. Нәрсә әйтәсең дип бу талантлы кешегә. Тагын мен әйтәм, бер 50 ел яшәсен дә үлсен дидем. Җитәр бит. Ярый, җитә Алла бирсә. 100 еллыкны шушы сәхнәдә бергә үткәребез. Юк, Алла теләсә менә миңа да булыр бит инде, бер исән булсам 50. Минекенә килерсең, яме? Амин. Киләлек рәтең булса. Җырның шушындыйын сайладык сиңа. Эх, каласы иде яшьлектә дигән.
bakır elle koya şulay aşığa kılıptı topalımı yaş ömrünü şeyevli de hatta otlığa şeşikeylerin ağartalar mangaylarda sırlar kolları ak bulutlar yüze zenger kükütep şularını tutup ağlasın yaş Salavat dostum, yaşlık ol, jırlap yaşav. Mında birinchidan eng qiziq artist, eng oqilli artist, eng büyük artist, eng qiziq artist İlham abi Shakirov. Ondan qola Rüstem Zakirov, bizning yoshlarcha. Bugun oldashdi endi 33 deydi, 34 hozir. Bilmayman endi o'zine shu kerakdir endi. Шығып бара концерттан бүгін жырлаған бір қыздардың бірісі дейін білмеймін кім екенін бір қыз жырлаған да шығып бара екен құтылдым деп айтады Рүстем шындай қошына ұшырағанда енді білмеймін шынекеш сен құтылдың ма халық құтылды ма сенен деп айтады шының сымақ мына бір бала жоқлы бәрі қаттылар мынауында әтесі теге әнесі шыны ештерге білмей шыңа көре енді бик әләне ұзақ жыра болмас чүнки камилда ашыға банкетқа Tağında bir jırını jırlıyıq da, yaşlar şey olsun, motor olsun, tura alışıyıq. Пока трамвай ходит. Şulay ettik mi Kamil abi? Мен енді нәрсе деп әйтергә дә белмим, нәк Әлфия апа әйтмешли, нәрсе деп әйтергә дә белмим. Сені дә җибәрәсе килми, халыктан да котласы килми. Шуңа күрә әйтәм, халыкны котларык. Әле
Şarashasты günler aldı. Allah Teala'sı Alevi Teala sene söyleştik ve 100 yaşına kurşası barımda. Allah Teala'sı 60 yaşına. Fezer Murtazi'nin uzgan yılda mahsus yazgan jarlarından birisi. En dertli jarlarından birisi dep aytayık. İki yürek degen. Akyanlar kişersin, uzun yıllar ötersin. Sağınan da hatlar yazam, belki kaytıp gidersin. Su üstünde balık oynay, yitedi mi kişidi mi? İki yürek birge tive, toңatkanında sizimi. Su üstünde balık oynay, yitedi mi kişidi mi? İki yürek birge tive, toңatkanında sizimi. Yalğızıma yamansın, dengizlerde salkınsın. Qayta digen haberini alıp geldi ağamısın. Su üstünde balık oynay, yirtedi mi kişidi mi? İki yürek birge tive, toңatkanında sizini. Su üstünde balık oynay, yirtedi mi kişidi mi? İki yürek birge tive, toңatkanında sizini. Şişmeler ağrımıyım iken, onlar ağa da ağa. Şüllerge toba atmıyorlar, ağa dengizge toba. Su üstünde balık oynay, yirtedi mi kişidi mi? İki yürek birge tibe, toңatkanında sizini. Su üstünde balık oynay, yirtedi mi kişidi mi? İki yürek birge tibe, toңatkanında sizini. Su üstünde balık oynay, yirtedi mi kişidi mi? İki yürek birge tibe, toңatkanında sizini. Su üstünde balık oynay, yirtedi mi kişidi mi? İki yürek birge tibe, toңatkanında sizini. İki yürek birge tibe, toңatkanında sizini. İki yürek birge tibe, toңatkanında sizini. Endi ayrılışасы da kelmey, lakin vaqt şulqa tez ötüp gitti. Men bugün sözü azrak bulsun dedim. Çünkü söz bulay da көп dünyada. Men endi bir gina tebriklewçini çıgarga koşmadım. Çünkü tiginde kim nindi söz aytası var, aytırlar. Aytalar, Allah'a şükür aytip duralar. Şuna göre bugün bu şın ko'ngilga jol bulsun. Hem rahmat sizge. Mana şuşalay zorlap kelügi üçün bek zor rahmat. Tüzip tınlap oturugi üçün bek zor rahmat sizge.